Һәм бүгенге ахыры хадис 573 хадис ган Асим ибн Умар. Асим ибн Умар хәбәр итә ибн Катада ган әбиһи, ул үзенең, ягъни ибн Катада үзенең әтисеннән, аның әтисе бабасыннан хәбәр итәләр. Кала كانت ليلة الشديدة الظلمة والمطر. Bir вакыт төннәре бик каты яңгырлы һәм караңгы төн була ди. Яңгырлы караңгы төн була ди. فقلت له أني اعتمدت هذه الليلة الشهود العتمة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Хәмин шунда үземә әйттем ди, ихти, шушы намазымны пәйгамбәребез белән, ягъни гатама дигән намаз, ягъни монда ясту намазы турында бара. Ясту намазын пәйгамбәребез белән бергә укысам иде ди. Пәйгамбәребез белән бергә укысам иде ди. Фафагалту. Хәмин шулай эшләдем, ягъни ул шунда таба китеп пәйгамбәребез намаз укый. فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أبصرني ومعه غرجون يمشي عليه. Һәм намаз укып бетергәннән соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мине күреп алады. Ибн Катада. Мине күреп алады һәм аның кулында пальма агачыннан таяк иде, ул шушы таяк белән инде бара иде ди. فقال ما لك يا قتادة ها هنا هذه الساعة. Һәм мине күреп пәйгамбәребез әйтте, нәрсә булды Катада? Шушы вакытта, ягъни шушы төнге вакытта син монда безнең белән ди, нәрсә булды ди? Культу игтаматту шухуда салати мака я Расулаллах. Һәм мин әйттем ди, мин ди, эй Аллаһның илчесе, шушы ясту намазын синең белән укырга теләдем ди. Фаътани гурджун фaqal. Һәм шунда Аллаһның илчесе Ибн Каттадага шушы таягын, пальма таягын бирә һәм әйтә: "Инна шайтана кад халафака фи ахлик." Шундыкта син өеңнән киткәч, шайтан синең өеңдә синең гаиләң белән калды ди, синең гаиләң белән калды ди. Фазхаб бихазал гурджун, бар кайт өеңә шушы таяк белән. Фаамсик бихи хатта таътия бейтак. Һәм өеңә кайтып җиткәнче шушы таякны кулынан ычкындырма. فخذه من وراء البيت فاضربه بالغرجون. Һәм син шушы шайтанны өеңнең кырыенда, инде артында табырсың, һәм аңа шушы таяк белән, шайтанга шушы таяк белән сук. فخرجت من المسجد. Һәм әйтә, мин ди мәчеттән чыктым. فأضاء الغرجون مثل الشمعة نورا. Һәм ди мин өйнән чыктым ди, мәчеттән өйгә таба чыктым ди, караңгы төн була бит инде. Һәм шушы пәйгамбәребез биргән таяк шәм яктырткан шикелле яктырта башлады ди. فَتَدَأْتُ بِهِ. Һәм мин шушы таяк белән юлымны яктырттым ди. فأتيت أهلي فوجدتكم ركودا. Һәм мин өемә кайтып җиткәч, гаиләмне йоклаган халәттә таптым. فنظرت في الزاوية فإذا فيها قنفذ. Һәм шунда өемнең пычмагында кирпе таптым ди. فلم أزل أدربه بالغرجون حتى خرج. Һәм мин шушы пәйгамбәребез биргән таяк белән шушы кирпене кыйнавымнан туктамам. Бу кирпе өйдән чыкканчыга кадәр аны шушы таяк белән, аңа шушы таяк белән сугуымны туктатмадым ди. Радияллаху анху Ибн Катада. Бу хадистән галимнәребез файдалар әйтәләр, ул да булса сахабаларның пәйгамбәребезнең яратуы. Ягъни аларның гел аның белән булырга теләү, хәтта шушы яңгырлы, караңгы төндә бит инде ул вакытта фонарьлар юк, утлар юк, асфальт юк. Яңгырлы, караңгы төндә сахаба радияллаху анху пәйгамбәребезгә таба юнәлә, аның белән бергә намаз укый өчен. Шулай ук пәйгамбәребезнең сахабаларга карата химаяте, ягъни кайгыруы, аларны кайгыртуы, ул инде кайгыртып аңа үзенең таягын бирә. Хәтта бу таяк аны юлын яктырта. Шулай ук пәйгамбәребезнең мөгъҗизасы, пәйгамбәрлек мөгъҗизасы, пәйгамбәребез аның өенә шайтан керүен хәбәр итә. Һәм шулай ук бу таякның яктыртуы, бу да бит пәйгамбәребезнең мөгъҗизасы. Шулай ук бу хадистә шайтанның адәм баласына гел нинди ысул булса да зарар китергә тырышуы. Һәм инде Аллаһу а'лам шушы хадистә инде шайтанның шушы кирпе рәвешенә керүе, баракаллаһу фикум. Һәм инде шушы урында бүген тукталырбыз.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.